Түбән Каманың Үзәк мәчетендә намаз оқу курслары башланып китте. Укыту программасы шәһәр мөхтәсибәте төзегән, тәҗрибәле мөгаллимнәр 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәтәләр. Дәресләрнең берсендә хәбәрчебездә булып кайтты. Аллаһ Тәала Коръәндә үзе өйрәтә, миннән сорагыз. Мин генә туры юлның хуҗасы. Мөгаллимәнең һәр сүзен парт артында утырышлар түкми чәчми тыңлый. Түбән Камалар Үзәк мәчеткә күңел кушулары буенча килә. Теләкләре намаз укырга өйрәнү. Мәчеттә ишегеннән кергәндә уҗылап кердем. Аллаһ Тәгалә аңлы сөйсеннәр. Сүрәләрен өйрәнергә, аятьләрне жаттан өйрәнергә дип. Иртәнге намазларны 2 рәкъәт сөннәт, 2 рәкъәт фарызларны укып килдем. Намаз бәхет ачкычы курслары программасын Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән. Аның төп асылы 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәтү. Узган ел тәҗрибәсе күрсәткәнчә Түбән Камаларда ул зур кызыксыну уяткан. Бу юлы да беренче дәрескә 150ләп кеше килә. Бу дәресләр безнең бара практик һәм теория ягыннан да, ягъни без сөйлибез дә кешеләргә намаз нәрсә ул, намазның шартларын аңлатабыз һәм шулай ук алар белән бергә күрсәтәбез, өйрәтәбез хәрәкәтләрен, тәһарәт алу тәртипләрен бергә күңелле итеп дәресләребезне алып барабыз. Күрше бүлмәдә исә иратлар шөгыльләнә. Аларның саны хатын-кызларга караганда әзрәк булса да, араларында яшьләр күп. Әйтергә кирәк, уку әсбаплары белән мәчет тәэмин итә. Укулар һәр шимбә көн үтәчәк. Әгәр дә сез бүген билгеле бер сәбәпләр аркасында дәрескә килә алмасагыз, икенче атнада да төркемгә кушылырга була. Әйтергә кирәк, укулар иртәнге 9-дан көндезге 12-гә кадәр дәвам итә. Гөлия Нигъмәтуллина, Булат Әбделманов, Яңалыклар.